Көркәм-май айының 25 санында безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әнкәебез, Газизә бикәебез, Ильясова Айша Мирали кызы Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чирекли авылында 6 балалы гаиләдә 3-нчесе булып 60 ел элек якты дөньяга туган. Көркәм гомер бәйрәме белән шул күңелдән аны без тормыш иптәше Рәшид, балалары Әлфия, Фатыма, Сәүбән үз гаиләләре белән кода-кодагылары да котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. 1982 елның салкын гыйнвар аенда әтиебез Ильясов Рәшид Абдулсәмәт улы, әнкәебез Айша Мирали кызы белән бик матур гаиләләрен корып җибәргәннәр. Салкын кышлар аклыгы аларның яшәешләренә күчкәндер мөгаен. Матурлыкта, татулыкта, бер-берсе өчен улы таяныч һәм терәк булып яшәделәр. Шул дәвердә берсеннән-берсе кадерле булган 3 балалары туган. Кызлары Әлфия, Фатыма, уллары Сәүбән. Инде өчесе дә улыгаеп, үз тормышлары белән яшәп киләләр. Әти-әниебезгә улы сөенеч буларак тормыш сөрәбез. Дөнья барышында әнкәй төрле төштә эшләде. Кайда гына хезмәт куймасын, гаделлеге, намуслы, гади булуы өчен аны яратып хөрмәт иттеләр. Төпле акылы белән кирәкле киңәшләрен биреп, ул күп авылдашлар белән матур аралашып, ихтирам татып яшәде. Сөекле тормыш иптәшем, бу тормышта ирне ир итеп яши алганыңа, һәр вакыт минем өчен улы сөенеч булып яшәгәнеңә, гөлдә ары өстем, пешкән ашым, тыныч күңелем һәм мәхәббәттә типкән йөрәгем өчен рәхмәт сиңа. Тормыш барында күп авырлыклар очраттык, әмма синең сабыр була алуың, бар авырлыкларны да җиңеп чыгарга безгә көч бирде һәм якты киләчәккә өмет өрде. Бүген инде без синең белән матур әби һәм бабай булып оныкларыбызга сөенеп яшибез. Хисләребезнең җимешләре булган бала оныкларда бер бәхетебез. Әмма олы яшьтә булсак та, тагын бер кат яратам дип әйтәсем килә. Икәү бергә 100 яшькә кадәр пар канат кагып атлы гәйдә. Әниебез, син гомерең буе безнең өчен сабырлык, тыйнаклык үрнәге булдың. Татар хатын-кызларына гына хас булган барлык күркәм сыйфатларны җыгансың. Аларны еллар буе саклап, үстереп, хезмәттәшләреңә, якыннарыңа, балаларыңа күчерә белгәнсең. Әтиебез белән авылда туган нигезне саклап, олы йорт төзедегез. Матур йортыбыз син пешергән тәмле ризыклары, шау чәчәктә утыручы гөлләре белән үзенә тартып тора. Олы йөрәкле, газиз әниебез, барлык кылган игелекләрең өчен мең рәхмәтләр яусын сиңа. Куанычлы юбилей көннәреңдә сиңа бәхетнең тулысын, сәламәтлекнең иң ныклысын телибез. Бүгенгедәй тормышыбызның якты йолдызы булып, балалар һәм оныкларыңның уңышларына сөенеп, әтиебез белән парлы, куанычлы, озын гомер кичерергә, тынычлыкта, муллыкта яшәргә насыйплар булсын. Синең бүген зур бәйрәмең, әни. Бу бәйрәмең синең шундый якты, синдә булган 100 яктысы әни йөрәкләрдә безнең учак якты. Кояш кебек якты нурлар синнән карашлары белән җылыткан. Юктыр бер кем әни синнән башка иркә сүзләр белән юаткан. Гомерләрең әни озын булсын, имин булсын дөнья йортларың, бер кайчан да сүрелмәсен иде учагыңда янган утларың. Хөрмәтле Айша Миралиевна, юбилеегез мөбарәк булсын, алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Sen so yere değilsin.
чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвеңне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләреңне, озын булсын гомере. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләреңне, озын булсын гомере. Туган көнең